Бүгінгі күн Тамара Павловна өсөн үтәлә тулкынландыргыс булһа ла, сәлам тапшыру аша республика халкы Өфеләр белән осрашу тәкъдимен ихлас кабул итте. Әни тиһәң дә, Башкортстан халкы тәү башлап уның иҗат имештәрен йылы кабул итте. Ошо калала ул үзенең үлемһез эшләрен һынландырды. Тамара Нечаева баш калабызда 1941 елдан бирле яшәй. Һугыш елдарында ул Ленинградтан әсәһе менән Өфелә яшәгән агаһы танылган рәссам Анатолий Петровичка кунакка килә һәм безнең төбәкте төяк итә. По окончании войны, несмотря на то, что у нас была бронь на квартиру, осталась в Ленинграде, мне не захотелось возвращаться туда. Потому что вот мой дядя познакомил меня как можно больше с культурой Башкирии. В саду Луначарского был драматический театр башкирский. И он каждый день водил меня в этот театр. Потом Краеведческий музей. Потом выезжали в район. Ну, короче говоря, при всей любви к Ленинграду, к окружению, к дворцам, здесь меня встретило совершенно очарование какой-то новой культуры, нового аромата, чего-то мне незнакомого. Это настолько поразило меня, что я как-то сразу начала уже работать вперед в живописи, потом в скульптуре, именно на тему Башкирии. Вот. Мне как-то удавались башкирские лица, как-то само по себе удавалось так. И, в общем, мы не уехали в Ленинград. Я поступила здесь в Союз художников. И вот всю свою творческую жизнь провожу здесь. Тамара Нечаева иҗат юлын тәүдә живопись остахы буларак башлай. Шул ук вакытта скульптура, декоратив көнкүреш сәнгатенә мөрәҗәгать итә. Республикада беренчеләрдән булып һәйкәл, портреттар серияһы, фарфордан портреттар эшләй. Бронза, мәрмәр, гранит кулланып, Башкортстанга, уның халкына, сәнгатенә багышлаган бик күп эшләр иҗат итә. Тамара Нечаеваның искиткеч оста кулдары беренче булып халкыбызның милли герое Салават Юлаев тәһинландыра. Республикабызның ардаклы шәхесләре Захир Исмагыйлов, Мостай Карим, Арслан Мүбәрәков, Шәһид Худайбирдиннарның һәйкәлләрен куя. Бүген халык рәссамы иҗат иткән социалистик хезмәт герое Банат Батырованың, Сергей Аксаковтың портреттары, фарфордан эшләнгән Алху йыр, Башкортстан нефте, Үз таган бейүе, Башкорт һылуы, Салаваттың һугыш коралдары кебек эшләре Нестеров исемендәге сәнгать музеенда һаклана. Республикабыз халкына, табигатенә һөю хисе менән һугарылган иҗат имештәрен дөньяның төрле илләрендә осратырга була. Первая моя работа, такая значительная, это была портрет Банат Батыровой, первой женщины-башкирки, которая была героем социалистического труда. Я выезжала в Крымско-Калининский район, я была в других районах, ездила. И вот это совершенно неведомое, да то ли мне что-то новое, какое-то очарование совершенно нового аромата, что ли, какой-то культура жизнедеятельности людей. Меня настолько привлекло, что я с удовольствием выезжала в район и с удовольствием работала над башкирской темой. Үз гомерендә төрле кимәлдәге бик күп күргәзмәләрдә катнашып дан яулаган Тамара Павловна бүген баш калабызда шәхестәр һәйкәлләреннән төзелгән аллея оештыру хыялы менән яшәй. Баш каланың әйменән революция урамдары киселешендә урынлашкан зур остаханаһы менән дә горурлана ул. Һигет тистәһен тултырга йынһа ла бүген дә иҗат итә. Одакламай Өфенең почетлы гражданины, танылган скульптор, республика халкын бөек биюче Рудольф Нуриев һәйкәле менән һөендергә ниятләй.